Мәчет салынды 1810 елда. Таштан салынды. Таштан салынганча, монда 130 ел Афганстан мәчет тора иде. Шулай Ак мәчет дип әйтелә иде. Аны салды, шул таштан салды Дауд Измайлов дигән сәүдәгәр. Татар бистәсе. Татар бистәсенең бар Гилянский двор дигәне бар Бухарский двор, Адржанский двор дигәне. Гилянский двор дигән инде шул Гилян провинциясыннан, Ираннан күчкән кешеләр, алар сәүдәгәрләр иде. Монда татар хатыннар белән гаилә төзгәннәр, шулай аларның балалары. Бухарский двор дигәне, ул Бухардан килгән халык, алар да монда намаз укыйлар. Аларның күбесенчә алар Кара мәчеттә намаз укыйлар. Шуның өчен Кара мәчеткә кушканнар, чөнки алар бераз смуглылар, кара төсле булганнар. Монда ул заманда тора иде. Пензадан монда бистәдә элек нугай татарлар булганнар, аны яшәгәннәр. Аннан килделәр Пензадан һәм Саратов өлкәсеннән татарлар, алар ак төсле инде. Бу Бухарадан килгән халык кем алар? Алар бәлкем Иван Грозный патша Астраханьны басып алган заманасында качып киткән халыктан, аларның бәлкем нәселләре, я сартлар, я үзбәкләр, я таҗикләр, Алла белә инде. Әмма ләкин алар бераз каралак булганнар. Шуңа күрә мондагы халык аларга әйтә иде кара халык. Кара халык теге уничижитель дигән сүз түгел инде, бераз смуглы. Шуңа кара халык. Кара халык мәчете. Кара халык мәчете анарсына әйләнде кара мәчет дигән сүзгә. Бу инде ак мәчет, чөнки ак төсле таштан салынган иде. Бу яктан, ак бу яктан иде, шуңа күрә ак мәчет. Совет заманасында аны яптылар. Совет заманасында монда иде пекарня. 40-нчы елларда призывной пункт, 80-нчы елларда монда 90-нчы елга кадәр монда галантерейный цех иде. Архитектура бөтенләй үзгәрелгән иде. Астраханьга 450 ел дигән. Астраханьга әлбәттә 450 ел түгел инде. Официаль шулай, официаль ягыннан шулай инде. Илсур Медшин акча бирде, 31 миллион дип, и бераз җыйганнар инде. Шул акчага реставрация ясаганнар, и яңадан манара салганнар. Астраханда шәһәрнең үзендә 12 мәчет. Bütün мәчетләрне бердән башка, bütün мәчетләрне салганнар татарлар. Әйтәбез татарлар дип әйтәбез без инде татарлар, әмма ләкин анда Бухарадан да килгән халык иде, алар да катнаша иделәр. Гиляннар да, Гилян халкы да катнаша иде. Бер мәчет аны персианнар салганнар, персидская мечеть дип әйтелә иде, шиитларның мәчетләре. Калган мәчетләрне безнең татар халкы салган. Йөри торган кешеләр, татарлар, таулылар, димәк Кавказдан күчкән халык, милләтләр, казаклар, таҗикләр, үзбәкләр. Мин әйтмәс идем, татарлар күп йөриләр дип. Ул бөтен Россия буенча шулай. Татарлар күп йөрмиләр. Менә мин балаларга дәрес бирәм, менә Кәрим дигән малай утыра. Ул татар егет. Калганнары менә монда мәчеттә, дәрескә кайсылар йөриләр, алар үзбәкләр.